Бүгін жерлегімізде сәлемет яшәү рәвеше алып бару, спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Парк һәм скверларда, балалар уен мәйданчыкларында, мәктәп ишегалларында спорт корылмалары урнаштырылды. Яшьлек спорт комплексында аерым ГТО мәйданчыгы эшләнде. Узган ел республика программасы ярдәме белән кайтарылган спорт мәйданчыгында егет кызларыбыз бик теләп шөгыльләнә. Булай нормаларны әйбәтләп биреп баралар. ГТО нормаларын тапшыралар. Передовой оешмалар булды, больница. Менә спорт җегетләре, башка менә аерым килеп биргән нормаларын биргән кешеләр дә бар. Кемнәрдер алтын, кемнәрдер көмеш, кемнәрдер бакыр медальләргә лаек булдылар. Бүгенге көндә бик күп райондашларыбыз ГТО билгеләренә ия. Аларның күбесе алтын билгесе. ГТО буенча 6 баскыч исәпләнә. Мәктәп яше 5нче баскыч белән төгәлләнә. Спорт рәвеше бик файдалы дисәң дә була. Мин спорт белән 5нче класстан бирле шөгыльләнәм. Анапада да ГТО бирдек. Төрле шәһәрләргә дә барып ГТО бирдек. Минем 4нче разрядның алтын значогы бар. Спорт ул сәламәт яшәү рәвеше. Минем уйлавымча, һәрбер кеше спорт белән шөгыльләнергә тиеш, чөнки ул бик файдалы. Без теге елны Анапада шулай ук ГТО бирдек. Мин ГТО нормаларын үзем теләп тапшырдым. Минем көмеш значогым бар. ГТО нормаларын тапшыру физик яктан сәламәтлеккә бик файда китерә. Үземә дә бик ошый. ГТО нормативлары 1931 елда кертелгән. Нормативларны 10 яшьтән 60 яшькә кадәрге ватандашларыбыз тапшырган. Нормативларны тапшырырга теләүчеләр ГТО сайтында теркәлергә тиеш. Аннан соң уен саны билгеле була. Нормативлар махсус ГТО мәйданчыгында тапшырыла. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.